Хәерле көн. Без Салават Фәтхетдинов иҗатының 30-нчы сезонына багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Безнең төп кунагыбыз Салават Фәтхетдинов. Без башка кунакларны монда тәкъдим итмәгән идек. Шуңа күрә Салават Закиевич үзегез әйтеп китерсез аларны. Микрофон. Хәерле көн барыгызга да. Менә мин үземне теге исәпләйм инде теге танылган кеше дип. Танылган кеше инде димәк, аны таныйлар. Танылган кешеләргә сорауга җавап бирү, бөтен сорауга җавап бирү мөмкин түгел. Кеше бөтен сорауга да җавап бирә алмый, бөтен өлкәдә дә акыллы була алмый. Шуңа күрә мин үземнең берникадәр дәрәҗәдә акылсызлыгымны белеп, акыллы кешеләр алып килдем. Менә аның берсе Альберт инде татар тарихын иң яхшы белгән кешеләрнең берсе. Хөрмәт итәм. Берничә еллар буена безнең сценарийга тибәтик безнең концертның тематикасын, безнең концертта тематика башыннан азагына тикилем. Ул бер спектакль, аның бу җыентыклардан җыеп эшләгән скетчлар, миниатюрлар түгел, безнең башыннан азагына тикилем бер единый бер тема. Шуңа Альберттан сорый мине тарихи, дини, милләти, мин аңлап бетермәгән мәсьәләләр бар. Еткар Закаревич Хабибуллин, Татарстанның атказаган артисты. Мин аны сәнгатьтә акыллы кешеләрнең берсе дип исәплим, аның белән киңәшләшеп, ул күп белә. Ул кай вакытта аның мәсьәләсен шакатам, как будто миннән бер 30 яшькә өлкән кешеләр сымак. Ул Мөсәҗәл белән дә укыган сымак, ул Тукай белән дә яшәгән, шуңа күрә аның белән эшләү җиңел, эшләү рәхәт. Рамил Гараев режиссер, культура институтында укыта, аның фикере бар, ул фикерле кеше, ул үз фикерен әйтә белә. Юк, сез дөрес әйтмисез, сез ялгышасыз дип аның әйтергә хакы бар, ул бәхәс ярата, ул дөрестлек ди. Ул чын режиссер, шуңа күрә мин ел саен шушы 3 кешене чакырып инде кай елларда булаша безгә Радик Бареев, Камал театрының артисты, Илтүзәр, мин аларны шулай акыллы сәнгать әһелләр дип исәплим. Алар инде быел икесе дә ялда, лаеклы ялда түгел, отпускыда ялда, шуңа күрә алар юк быел. Шуңа күрә белеп калгыз кемнәр белән сөйләшкәнегезне, кемнәргә сорау бирәсегезне. Нинди сорау бирсәгез, шуңа әйтеп бирергә, җавап бирергә әзермен. Әгәр дә акылым фикерем җитмәсә, мин шушы егетләрдән ярдәм сорармын. Салават Закиевич, менә тамашачы 30-нчы сезон булса да, сезнең һәр концерттан яңалык көтә. Менә бу концерттан сездән нинди яңалык көтәргә? Шул концерт программасы турында әйтеп китсәгез иде. Беренчедән, миңа калса бу иң җиңел концерт булырга тиеш, чөнки 30 ел буена җырлаган һәрбер репертуардан да бер җыр алсаң да 30 җыр башкарга кирәк. Шуңа мин бу иң күңелле һәм башкару өчен, эшләр өчен иң җиңел тамаша дип уйлыйм, чөнки монда әллә уйлап чыгарасы юк. 30 ел. Ул нинди дә булса бер зур булмаса да бер яшәгән гомер, үтелгән юл, бу үзенә бер зур событие инде артист тормышында. Серне әлбәттә ачып бетермибез, чөнки ул сер ачыла башларга тиеш 1 августта һәм 20 августта бетәргә тиеш. 23 августта без тәмамлыйбыз Татар моңы фестиваль белән бетергә. Чөнки берничә еллар буена эшлибез Татар моңында, сез аны күп беләсез. Бездә конкурслар җитәрлек, хәтта артык та, кирәкмәгәннәр дә бар. Татар моңын без инде уйлыйбыз кирәк дип, чөнки ул үзенә күрә бер итәгатьлек, матурлык, татар булса ничек киенергә тиеш, татар җырын ничек булырга тиеш, шуңа нигезләнеп эшләнгән конкурс бу. Аннан бутлар кабызып, күзгә төтен җибәреп сикерә торган фестиваль түгел. Бу итәгатьле, тәртипле конкурс. Шуңа күрә инде безнең мөмкинчелек бар. 1 августтан башлап 20-сенә кадәр көн саен реклама ясап, моңа кадәр татар моңында җиңеп килгән
Türlü regionlardan, türlü illerden jingüşler konsertten taqdim etamiz, tomoshachilarga qozonamiz Alloh bersa. Mana konsertga kelganda eng avvalo menga chunki 600'den artıq җыр башкарылган bu мин буны мактанып әйтмим, bu мактанырга әйбер түгел. Менә Илһам абыйның репертуарында 128 ми, 118 ми җыр бар. Әлбәттә бар да җырлана, бар да тыңлана. Без инде шундый үзебезгә шундый ни алганбыз, әйтик инде бер юнәлеш. Ел сайын августта башлыйбыз, майда тәмамлыйбыз. 9 ай без гастрольдә, 3 ай безнең репетициягә. Шуңа күрә ел сайын концертларны алмаштыргач, шулай туры килде. 600'дән артык җыр башкарылган. Шулар арасыннан 30 җырны сөйләп алып, шуның бер 20-сен калдырабыз. Бер ничәсе инде яңа җыр әлбәттә. Менә шуны әйтик инде. Мин берсен яратам, музыкаларга берсе ошамый. Халыктан сорыйбыз бер фикер, кешедән сорыйсың бер фикер. Иң авыр шушы репертуар сайлау. 600 җыр, 60 булса бәлки җиңелрәк тә булыр хәзер. Иң авыр шу. Менә сездә барыбер да ничек кенә әзерләнсәң дә халык бер тапкырда канәгать булмаячак, һәм дөрес эшли. Бу җыры булмаган, теге җыры булмаган дип. Менә бер дустым әйтә, салкын чәй буламы ди. Әйтәм, булыр, наверное, списокта бар, карарбыз дип. Берсе әйтә, шушы салкын чәйне җырласаң, чагында китәм ди концерттан ди. Туйды мин ничек җавап бирәсең бу кешегә? Сен кем икәнен беләсең. Тырнашып китәм, басып концерттан ди. Или туйган, или яратмый. Шуңа күрә бөтен кешегә ошап бетеп булмый, ошарга тырышырга да ярамый, мөмкин дә түгел. Иң талантлы аның битәре менә шакаш әйтәргә кирәк. Кем музыкасы, кем сүзләре. Шуңа күрә бу тамашада инде әлбәттә Илгиз Закиров, яңгырарга тиеш, Роберт Миннуллин, Фирдар Муртазин, Алмаз Хамзин. Хәтта бер генә җыр язып та тарихка кергән кешеләр бар. Зөлейха Минхаҗева, Адашхан Мәхәббәт. Бер җыр белән үзенә ниндидер бер безнең репертуарда дип әйтгәндә урын тапкан шәхес. Шуңа монда әзрәк кенә шу авырлыгы бар. Бу кешенең исеме яңгыраса иде. Бу кеше белән эшләдек бит. Бу кеше белән шуңа күрә кайсы бер җырлар теге. Мин җиңел кеше түгел тормышта. Мин кешене бер яратсам яратам, гомер буена. Бер яратмыйм, икән мин мәңге яратмыйм. Шуңа күрә үзе бер проблема, үзем проблема ясый торган кеше. Әйтәсем килә инде, килгән кеше үкенмәс. Килегез, билеттер бар, урыннар юк. Рахмат. Салават Закирович, без сезне беләбез бит инде, сез мәдәният өлкәсенә генә түгел, күп өлкәләргә карата үз фикерегезне әйтә аласыз. Сезнең менә журналистларны тәнкыйтьләп әйткән сүзләрегездә булды матбугат конференциясе башлар алдыннан менә нәрсә сез көтәсез татар матбугатыннан, татар журналистикасыннан, бәлки әйтеп китерсез шул фикерләрегезне. Мин дөрес аңласам, бу безнең газетка кагалышлы сораумы? Алар ни эшли алалар? Или гомумән татар журналистикасына матбугатына кагалышлы? Мин гомумән әйтсәк, мин инде монда әзрәк усалланырга мәҗбүр булам, чөнки татар ул мәңге проблемный халык. Бездә ул проблема мәңге бетмәячәк. Тел, дин, җыр, моң. Гомер буена шуны саклап дип сугышабыз. Әле җиңгәнебез юк. Монда миңа калса, миңа иң беренче сорау үземә кызып, нинди законнарга нигезләнеп кеше шушы эшкә килә ала? Мин журналист дип, аның диплом, дипломнаны ничектә алып була? Нинди нигә менә сезгә сорау бирим әле? Нинди законга таянып сез эшкә аласыз? Акылына карапмы? Тәрбиясенә карапмы?
Мин былай дип исәплим, журналист, минем белән әңгәмә корган журналист, ул миңа караганда 5 тапкыр акыллырак булырга тиеш. Ул бөтен өлкәдә дә йөрергә тиеш. Мин бер журналистка сөйләп күрсәттем бит, теге комбайн турында бер интервью алган кеше, әйтмим кем икәнен, әле исән, Аллаһка шөкер. Әгәр мин журналистларның акыллы булуын телим. Дөрес әйберләр, нишлисең инде? Хәзер күп әйберне, дөрес әйберне дөрес итеп әйтеп тә булмый. Көч тә җитми. Теге горурлык та бәлки җитеп бетмидер. Батырлык та җитеп бетмидер. Шулай да иң усал кеше буларга журналист. Усал кайсыятын усал. Акыллы усал. Дурак усал түгел, ул кешенең итеп башына сугарга акыл кирәкме? Сүзегез белән, бер сүз белән үтерлек итеп әйтә икән журналист, менә бу көчле кеше инде. Мин шуңа күрә мин мөнәсәбәт һәр вакытта бик ни булды инде журналистлар белән авыррак. Шуңа күрә бүген дә телим. Акыллырак сораулар бирегез. Моторрак проблема күтәрик. Татарстанда әле проблема мәңге бетмәячәк. Чөнки Татарстан Казан үсә, зурая, киңәя, ул үскән саен проблемасы үсәчәк. Әгәр дә миңа кагылышлы гына сораулар бирсәгез, тагы да җиңелрәк, чөнки 30-нчы сезон барыбер да инде эшләнгән эш. Менә мин күреп торам Габделбәр. Габделбәр инде минем өчен җанат торган кеше. Ул миңа килә, мине сүгә, миңа замечание ясый, үпкәләп ташлап китәргә может, чөнки миннән якын итәм. Алмас Хамзин әйтергә мөмкин. Менә миссия бер сорау бирәм, инем, син шушыңа җавап бирәр дип. Чөнки беренче аларга тегорсы әйтмешли, терять ничего. Алар инде яшәсен, уже яшәгәннәр, күргәннәр, белгәннәр, аларны шаккатырып булмый. Әгәр яшьләрдән акыллы сүзләр ишетәсе килә. Рәхмәт. 30-нчы сезон. Сезнең. Шулаймыни? Алмас Хамзин турында бер кергәндә мин әйтә, Камал театрында утырабыз. Сәлам, салават. Сәлам. Ул бик астроnomный кеше бит инде. Кирдем әле, шамыздан шагырдым әле. Бик зарланган нәрсә булды минем. 60 яшь тулды, салават. Шак катырсын ди. Кайфы төшкән 60 яшь ди. Мәтәк ник пырштасын Алмазовый. Мәтәм ул бит 60 яшь булмаска да мөк. Кара шулай шулды. Кара бу турда бердә уйлаганым юк минем ди. Ул 60 яшь киләйгән димәк ул бәхет, 70 килсен, 80 килсен димәк кеше яшь менә миңа бай дип әйтеп бер акыллы кеше. Менә шул чакта гомер тиз үтә. Шаккатам идем. Хәтта ашуым килә вакытның тиз үткәненә дигәнем. Салават ди, рәхәт яшисең. Шуңара тиз үтә ул ди. Ул авыр яшәгән кешегә, ширле кешегә ул аярның сәгате суткасына була ди. Шуннан соң мин шунда уйланып куйдым. Демәк, гомер матур Аллаһка шөкер. Әйткәнбез Зидан, футболист. Мин ди уйнарга чыккан, футбол уйнарга чыккач, бөтенсендә ни бар, кедасы бар ди, спортивный. Минем юк кеды. Шунда кайттым да җыладым ди. Әти янигә ди. Иң неудачный, иң хәерле кеше мин, бөтенсендә кеды белән уйный, минем кедам да юк. Мин үземне иң бәхәтсез кеше дип исәпләдем ди. Шуннан шул көннүк бер аяклы бер кешене күргән. Шуны күргәч, мин аңладым ди. Кәсе кеды не самое главное. Аяк булсын. Аяк булса кеды булыр. Шуның кебек гомер уза, үкенергә урын юк. Вакыт җитми дип сарланабыз. Вакыт әзерләргә, менә безнең көн саен без кичә кайтып киттек, иртә белән кайтып киттеләр Альберт белән Рамил беренче яртыда. Мин кайтып киттем 3нче яртыда. Бу җиде айсы инде безнең бик иртә кайтып киттек. Әле безнең 10 көннән артык вакытыбыз бар. Без инде 20 көн калтырап утырабыз. Вроде барды, әзер барды, җиткән. Тамашачыга үкенмәс, үкенергә урын калтырмаска иде. Иң мөһиме шул.
Рахмет. Давайте, нападайте. Акыллы сұрауларға көшек. Қайсы редакциядан екеніңізін айтсаңыз, еді бірінші сұрау Татар-Информ. Үміттеңіз. Бұл біздің мейданда олса, біздің қағидалар шундай. Салават Закевич, сіз спорт белән дә шөгыльләнгән кеше буларак, мин сезгә спортка бәйле бер сорау бирәсем килә. Яратам bu теманы. Беренчедән башта мин спорт темасын башлаганда сезнең малаегызның чемпион булуы белән котлыйм. Рахмәт. Шуның турында беренче сүз әйтеп үтерсез дип уйлыйм. Аннары минем соравым менә хәзер Сабантуйларда абсолют батырга машина бирү каралмаган, президент машинасын җирәбә белән уйнатулар. Сез бу җирәбә мәсьәләсенә ничек карыйсыз? Оңа битер, мен машина турында... Юк, федераль Сабантуйда һәм авыл Сабантуйларында президент куйган машинаны абсолют батырга бирмиләр, җирәбә белән уйнатып бөтен батырлар арасында. Җирәбә белән кемгә чыга, шуңа бирәләр. Bu mana nechik deb atraga mana adam kulkusi deb aytdi. Yaramadi bu. Nechik endi bu nechik şey var. Anda endi tege orası etmiş. Aranıq dolyak bulup birsen tigizler bir hal. Nechik endi jerebe bilen o batır bitindi o batır birovgene şu batırı jinger için işler dürtler bişer 10 yıl şöyle karşı. Şu jingsam deyip nechik endi o batırını bitindi batırını küseterek gerek. Ana bilen maqtanlar gerek. Nechik men birinchi eshitdim bu seçkin var mı bu böyle? Çivaksarda buldular şimdi. No şu aşağıda indan sonra nechisi. No bizde olay bulmalar mümkün değil. Nechik batır bit ol. Batır indi ol. Biz uzdırған Сабантуй, федераль Сабантуй. Yigitler men bulay deb aytdim Sabantuy turunda. Mana balki o'xsharsizga, balki o'xshamas. Biz Sabantuy o'tkazamiz. Bik ko'p bitirib. Qaysi ligagina barib o'tkazmaymiz. Mening boshqa qo'yim boshlangandir. Bu endi tag'in bir politika, bir siyosat bu. Men bo'ladi deb o'ylayman. Sabantuy ul bizning xalqning beyrami, biz o'ylab chiqargan beyrami ul. Boshda sobarni sirga kerak. To'y yasar uchun sobani birga teyish. So'nggi vaqtda sobani bizniki, to'yi boshqa xalqniki. İl bitirib, dünya bitirib, 2-300 artist jiyib, Tatar izlab yuruvni chet tildan men Viktor Sever deb hisoblamayman. Tatar qo'yda yashay, shunda qadrim bilsin. Men nima deb o'ylayman, degan. O jünlik kishi bo'lsa, u bunda yashay. U yili qochgan, yili ketgan, andan borib qaysi ildan Tatar izlab yurib, durust aytib Tatarning ili var, Tatariston. Mana shunda bularga teyish. Shunda bizning bayramni ko'rga butun dunyo jilarga teyish. Bir taqirga bo'lsa. Biz nishaptir vaqtlanib bu mening fikrim. Balki men o'zimni aql ishni hisoblamayman. Bu mening fikrim. Qozonda bo'lsin 3 savanda 5 10 kun borsin, lekin butun dunyo Tatarni Qozonga jilarga teyish. Shu Tatarni ko'rish uchun, shu kurashni ko'rish uchun men bu jerebe degan aybada men вообще şoqatdim bu ayberning bu bir bu kulkutu bu qizg'anish. Shunga ko'ra bizning ilimiz bor, Tatariston degan ilimiz bor, Qozonimiz bor. Kim kurasi keladi, Tatarning yashagan Tatarsamondan qaytsin Qozonga. Ani izlab yurib, ili bo'ylab dersey bir tugul. Shunga ko'ra men federal savantlarda bir qatnashishga tirishmayman da. Çünkü Qozonda chaqirsalar men har vaqt riza. İkinci soruga javob beramiz. Sport. Bu mening eng yoratgan temam. Men kishagina yozganlar Instagramdan Rüstem shahrida Tataristondan birden bir представитель ol bizning Rossiyani o'tdi. Men shatlandim, men albatta elde işi vereyim her koylarda. Bu Rüstem'e 15 yaş, Allah'a şükür 15 yaş. 18 yaşlıklar arasında o jingde, bugün indi 2 klas yarışı. Rallycross и кольцевые гонки. Mine bu haftada Kiligis Qaragız, Rüstem Hatrutinov выступает за Татарстан 21-22'si.
2 gün. Келегіз, көрегіз. Ол анда да бір өзіңіне, башқа шәһәрлерден, Воронеж, Москва, Карелия, Екатеринбург шәһәрләреннән, ол анда да иң яшьләрнең берсе. Алар арасында, менә кичә генә миннән сорады инде 18-ндә тула 16 яшь, Алла бирсә сентябрьнең 18-ндә сорый инде миннән. Зурлар арасында күчим әле. Ул инде әллә үзендәге бик олы дип исәпләдер инде. Шуңа күрә күрәсең тегеләр яшьләр арасында гына кызык калмады микән. Шуңа уйлашабыз, киңәшәшәбез дә киләсе елга шул 20, 30, 40, 50 яшьләр арасында киләсе килә. Әйтеп куйдым, улым әйтәм, бер 5-6 ел җиңү күрә алмаячаксың, җиңү булмаячак. Бәргеләп, типкеләп йөртәчәкләр сине шунда тарасыда. Ризасыңмы? Ризамын ди. Кемдер яза инде, ник малай кызны андый нигә диге. Мәсәлән, куркыныч спортка бирәсез. Не куркыныч спорт бетмәс идем. Ул кеше китеп барган җирендә авырып бәләнсәсен артырга может. Шуңа күрә үзе ярата, үзе сөйләй. Иң беренче куйдык ни? Мәсьәләләре таләп шак кына укуны шара икән, сразу переходим на шахматы и в школу. Башка әйбер юк. Шуңа күрә гонкаларга катнашу өчен ОГЭ сдавать итте апрель айында. Иң түбән оценкасы мин дә шаккатым, мин әти булып йөргән булам инде. Әкәсе Алмазабыхар оценка 3-ле, 4-ле, 5-ле түгел икән. 4 бөтен анда 6, 4-7, 3-8 оценкалар шулай икән хәзер бал белән мин шаккаттым. Иң начар оценкасы 4-6 биология. Бик авыр бирелә икән, физика, математика, английский алар бар да 5. Мен уку өчен мин түгел, уку өчен әни җавап бирә. Анселесен Расиона, ул укытучы баласы аңа килешә, тикшерергә. Спорт ягыннан мин тәртип бу бүлешенгән. Бу матур сүз, бу матур тема, мен бу тема белән көннәр буе сөйләшеп утырырга булдыралам. Рәхмәт, чиратта сорау. Сабан туйларына үзебезнең республикада үткәрергә кирәклеген. Чөнки әллә кайларга барып, анда акчам булмаган килеш кай чит илләрдә сабан туй үткәреп йөргәнче, ул сабан туй түгел әле, ул бердән ул концертлар гына. Мен инде үзем дә үткәргән кеше ул әйберләрне барган, күргән кеше. Ләкин шунысы, әгәр дә республикабызның данын үстерәсе килсә, чит илләрдә безнең яшәгән татарларыбыз монда кайтырга тиешләр, изге җирләренә кайтырга килешләр алар. Республикабызга валюта килер иде, әйме? Үзләре кунакка кайтырлар, күбрәк ныграк сабан туйның нинди икәннәрен күрерләр иде. Торып калырлар шунда йөргән. Торып калырлар иде. Бу безнең республикабызның чыннан да данын күтәрер иде. Сабан туй теләсә кабар тиешле дәрәҗәдә үткәрә торган түгел. Аның географиясы да киң. Әйтик, үзебездәге. Аның байлыгы да монда көчле. Алар шаккатып китерләр иде. Кайтсыннар, күрсеннәр, ул бердән-бер изге җирләрен күрергә, туган җирләрен, татарның үзәген, Мәккәсен күрергә кайтсыннар. Менә шундый үзәктә үтәргә кирәк. Икенчесе, аның тагын бер нәрсә, менә бу сезнең соравыгызга җавап. Элекке вакытта бер гадәт бар иде сабан туйда. Әле хөкемдар гына хөкем чыгармыйдыр сабан туйда җиңүчене. Элек сорыйлар иде, батыр сорыйдыр иде. Минем бу көндәшемне җиңүгә сез халык ризамы? Супер. Халык гүләсә беркемгә дә батырлык исем бирмиләр иде. Рәхмәт, менә кычкыралар иде, тегендә кебек, Римдә кебек. Менә шушылай. Менә бу зур бәя. Чыбыксарда булган нәрсә. Әйбит. Менә шулай әйтсәләр, вряд-ли бирерләр машина җирәбе буенча. Рәхмәт, Алмазов. Чираттагы сорау, Рөстәм. Рөстәм Исхаков, Салават әфәнде, менә сез акыллы сораулар дип әйттегез. Мин сорауларымны язып килгән идем. Шу беренчене биреп китәм сезгә. Акыллы кеше сорау язып килмәү, сразу на ходу бирә. Бик җитди сораулар, чөнки монда сүзен сүзгә җиткерү фарыз сезгә. Менә сез бит инде менә улыгыз турында әйтеп киттегез. Менә мәктәп темасында минем беренче сорау. Теге абруегыз зур, хәйрия чараларында еш үткәрәсез. Менә
Татарстанда, Казанда элиталы татар мәктәбен булдыру турында җитәкчелек белән сөйләшкәнегез юкмы алай булай? Һәм гомумән бу эш эшләнерлекме дип уйлыйсызмы? Чөнки 10 ел эчендә бер чиста татар мәктәбе дә Казанда әле ачылмаган. Менә шушы сорауга җавап булачак 1 августтан 19-на кадәр. Бу иң зур темаларның берсе. Без аны шуңа курдык шу программаны. Менә бу әйбәт сорау. Минем ничек дип әйтим икән? Мин исем әйтергә хакым юк. Минем бер кешем бар, бер дустым бар. Достым дигәч, бәлки күп кеше нитер, төшенер дә кем икәнен. Ул үзенең йортын бик зур әйтегендә бай кеше, киң күңелле, үзенең бер зур йортын bir Tatar elit мәктәбенә бирергә әзерләнеп йөри. Кайчан ул эшләр белмим. Шуңа андый хыялымны яшәүчләр күп. Менә моңа беркем әйтмәгән бу кешегә. Үзе тели. Аны ничек эшләр миңа сорап куйган, ничек эшләр юридик яктан ничек булыр икән, ничек оформительләр икән, ничек булыр икән дип. Андый кешеләр бар димәк. Менә бу ничек дип әйтим икән? Гади кешегә бер мисал. Гади кешегә татар дип әйтим. Мин башка милләт өчен кысылмыйм, минем башка милләттә эшем юк. Менә гади татардан сорыйсың икән сайлау вакытында. Мин бу белән үттем гомер буена, мин гел катнаштым актив бу шарларда. Гади татардан сорыйсың икән, пожалуйста, тавышыңны шуңа бирәләр дип. Шуны киресен эшли. Менә bilmem indi. Tege nihayet üzerinin kara minin de sorular biterdi. Nijer minen zavisi tegen ebir mekanin do. Hadi bir top parılsa kirisi yaşlaymadı bu mekan. Şuna göre bu bizim kazıda şagala bu tema. Bu zor problema. Zoruna değil. Milletin sakları için ne sevmek gerektir bilmem min başında gitme için Tatarların başka ili yok. İli şu. Сәләтле татарларны берләштерерлек, сәләтле кеше дип саныйсызмы үзегезне, менә шундый кешеләрне берләштереп оештыру сәләтегез бар дип саныйсызмы? Менә берләштерү өчен аның акылы булса, кешенең акчасы булмый. Акчасы булса акылы булмый. Шу бер вакытта акчалы, бер вакытта акыллы, бер вакытта милләтче кешене табу менә калса ул җиңел түгел. Инде Gerek kişiler indiler, özünün kartlık günün kaysı il yaşasını ondan uylap koyganlar indi. Hem üçüncü soru tizgine Ramiz zinhar için. Менә татар теле буенча менә безнең баштагы менә fikir безнең. Чөнки элек җырчыларга урыс җырларын бер кушымта җырларга әйткән булганнар сезнең шурда. Белмим сез хәтерисезме икән, совет чорында шундый гадәт булган. Бер кушымта татар җырына урысча кушканнар инде. Менә сез хәзер шулай әйтсә дә урысча җырлар идегезме? Бу сорауга күптән җавап бар. Илһам Шакиров әйткән bir amazda viske düşürsün hele. Kim Arabinoviç mi? Kim o? İlham abinin bir dostu. Ömtüm ne? Bir Moskova'da violonçelist. Ayı. Kim? Veliki violonçelist. Ömtüm indir. Karayındı. Mene narkoz. Üzerindeki işleri. Veliki violonçelist. İlham abinin tanışıydı. İlham abi jarlagaş. Москвада. Илхам dedi. Такой прекрасный голос. Если бы ты пел по-русски, тебе бы сына не было, деген. Может, споешь, деген. Может, одну песню споешь на русском. Вот, когда Зыкина запоет по-татарски, я буду петь по-русски, деген Илхамовой. Шул вакытта. Мына миннән башка да татар телен оныткан маңкортлар җитәрлек. Хәзер минең генә җырлыйсым калды. Беренчедән минем урысча бер моңым юк. Урысча җырлауның бер авырлыгы юк. Ана чөнки 3 нота. Без аларны җырлый алмыйбыз. Җиренә җиткереп, алар безне җырлый алмый. Шуңа күрә һәркем үз эшен эшләргә тиеш. Монда җавап бергәнә. Безнең бит
химия, физика оқыта, физикне, физика оқыта. Менә шундый закон чыга дип миңа ишеттерләр дип әйтим. Кем нәрсәгә укыган, кемнең нәрсәгә дипломы бар, шуның буенча эшләячәк. Менә шушы закон булса, шушы закон чынында эшли башласа, тәртип булачак. Рахмат. Олмаз абый, әйдәгез бу хакта соңрак сөйләшәбез. Ул турыда да бар концертта быел. Кара безнең теманы ачык бирәләр. Рахмет итегез. Ярхамов Ильнур, журналист интернет-портала Казанферт. Салават Закиевич, следите ли вы за последней историей скандальной надписи «Маржа» на футболках? Можете не продолжать. Я вчера сидим четвером и про футболку, да, про футболку. Мы обсуждали этот вопрос, как раз остановились во время репетиции и обсуждали. Ну, скажем, вопрос, во-первых, скандальный. Можно, во-первых, я хочу ради интереса. Маржа – это ругательное слово, обидное слово, да, по идее. Она обидное слово, ругательное. А? Унизительное, скорее всего. Да. Я выпускаю очень много подарочных футболок и подарочных сувениров во время гонки, гастролей. Я такие вещи никогда не делаю. Никогда. Если скандальный, хотя бы подозрительный, я бы не сделал. Но мне не надо вникать в этот вопрос. Это целенаправленно сделано. Может, ради кто-то хочет скандала, может, кто-то не может жить без скандала. Я думаю, заострять время на это не надо. Это мелочи. Я думаю, есть более важные вопросы межнациональные. Я думаю, это из-за... Я думаю, это... У нас один зять русский. Один зять русский. Зовут его Серега. Мы его называем Сережка. Маме 88 лет. Она всю жизнь говорила, вот к его перешел Сережка. Сережка. Он от души говорит. Она не может сказать Сережка. Вот Сережка к его приехал, Сережка. Он согласен, но знаешь, что татарка, бабушка не может выговорить. Ну, в этом случае, я думаю, если за каждое слово, за каждой буквы цепляться, я думаю, это не нужно этого делать. Пресекать и забыть. Рахмат, Ширата Асрам. Симбике журналынан. Салат абый, мында бітін кіші матыр сұраулар берді. Мен сізге бір емсіз сұрау берейм әлі. Сіз бір елні... Шақ қатыраға болдым енді қадыр. Жоқ, шақ қатыра тұрған түгіл. Сіз бір елні айтқан едіңіз, концерттіма артына сары үндеу белгісі қойған Матизда ерген қызлар келмесін дейіп. Ол елді концерттіңізға билет алған едім, келмедім. Неге алай деп айттыңыз, сіздің пікірен жеткенлер едім әлі қатын қызлар Матизда ерген? Оңнамадым, тағы бір зіне қарышын қабатыла. Міне бір елні сіз айттыңыз, артына сары үндеу белгісі қойған Матизда ерген қызлар концертіма келмесінлер деп айткансыз. Нешлеп алай деп айтқан едіңіз? Шондай сөз шықты? Біріншіден, мен артист бір тапқырда концертқа келмесінлер деп айта алмай. Ең сүймеген қатыным Матиздағы қатын қыздары. Потому что бүтін... Әліккәнің бар ма сен оларға? Мен әліккәнің, юлда бәлішкәнің. Менің қатты шағарып әйткенім болды концертта. Қатынын яратқан ир, қатынына Матиз алып бермей. Yok şu maşını alıp bire, borç hakları bulsa da. O konsertli banka. O ondan oturup isen şıgıları big ağır, big in apasını in, kuşamatla konsertli banka.
Миңа бер акыл кеше әйтте. Син ди хатыныңны, гаиләңне, балаңны йөтә торган машинаң үзенекенә караганда безопасно булырга тиеш. Бүгенге менә сез күз алдына китерегез. Бер 20 ел элек шу башыгызга килә идеме? Бер менә 70% хатын-кызлар үлем. 70%. Бу аны теге менә әйтсәң иде теге нисәмәктәге обезьяна сгарнаты дип. Ни хайдасы? Менә хатын-кызларын Савазакич обезьяна дип әйтте. Бу мен әйткән сүз түгел. Алар үзләре дә белми куя барганын наугат борылып карыйк әле. Исән чыксам, тагын да эше бар иде. 7%, 5% хатын кызлар шофер йөрүчеләр. Хатын-кыз шофер була алмый. Хатын-кыз баянчы була алмый гомер буена. Ну, бар да шофер, бар да музыка, баян күтәреп йөриләр. Чөнки музыканы эшкә ул баянны уйнар өчен түгел, ул музыкаль белем булсын өчен бирәләр балаларны нигә баянга. Фортепиано понятно инде. Но ул шофер була, водитель була алмый хатын-кыз. Мин барны дип әйтмим инде. Шуларны күрсәм, мин әйтәм, үземнекенә, кит уздырып җибәрмәдем. Тормозга бас китсен. Барганчы, бар бәргәнче барсын. Каршына чыкма, куркытма. Абитага сигнал бирәләр. Миңа шул чагы бер тагы абитне булды. Мен күрсәтсәм ярамый монда. Теге бармакны уртасын бөгәләр бит инде. Шулай чыгарып миңа шулай дип китте иде. Шәчләр тузган, матиза битәр ул. Икесе дә, видимо, сагыннардыр инде, бер сүрелдә, бер сәвиятта теге бармакны чыгарып миңа киттеләр. Миңа карый шофер аптырап, миңа карый әйтәм, мин инде дөнья булса, караңга булса тутып кыйнар идем бәлки. Әйтәм, тимәйди, үзләр барып шунда барып бәрделәр шуны җибәр. Шаккатты. Бу хатын-кыз эше менә шу шәйбер. Машина, ул бит машинада бар ул. Белмим инде ул ни әни, ни бала. Менә шундый зур машина китеп барган улы мужик кеше шу була инде. Я була дип киттинде шунда, я була әйтте хәтта. Икесе дә шу озын бармакларын чыгарып, бер минут бардылар безнең алда. Ненавижу, нишләп ята диш мин аны. Акыллы хатынлар йөрми. Ул скаласын утыртып, баласын бәйләп, әйбәтләп кенә правила буенча йөри ул. Машинаның өчен түгел, машина это средство передвижения. Ул булатава дип йөртә әйбер түгел. Шул гына шау. Шофер белән баянист була алмый дидегез, ә менә сабан туйларда хатын-кызлар көрәшче була аламысың? Юк, менә бу мәсьәләне миңа бик күп әйттеләр. Дөрес түгел, фәлән түгел. Мин күрдем Күгәрчен авылында бу көрәшне. Мин шаккаттым. Миңа охшады. Анда кызык бит. Анда гел килсенчә. Абыша бит ирләр көрәшкәндә авылда хатыннар чыга талашып. Монда ирләр сугыша. Хатыннар көрәшә, ирләр талаша берсе белән берсе. Ну, миңа калса шоу. Мотор шоуны ни көрәшмәскә дишсең. Менә дигән теге спорт бит инде ул. Менә килде нидәр? Чемпионат мира булды. Иран хатыннары. Иран бик каты әйбәт көрәшә, Үзбәкстан хатыннары. Иран хатыннары бар да синең сымак яулык бәйләгәннәр, яулыкны салмай. Менә дигән барсаклар нидәр? Ираннар, Индия хатыннары көчле нидә дөньяда булсын. Татар бит инде ул татар вообще көрәшүгә диш, безнең бит инде иң авыр эшле хатыннар эшли. Иң авыр эшләрне. Ул инде бер бакча бәрәңге калып чыгарганны, сарык суйганы ул чыгып көрәш ала инде безнең хатыннар. Мен бер дә авырлыгын күрмим, иншаллах. Рәхмәт, Чупан. Радиосы Чупанга рәхмәт. Журналистларга бәя бирдегез инде хәзер авторлар һәм композиторларга да бәя нигезне ишетәсе килә. Менә сезнең кесе авторларыгыз барлыгын беләм һәм бик күп яшьләрнең сезнең кесе авторлары буласы килә бит инде. Сез ничек сайлап аласыз һәм хәзерге авторларга, бигрәктән композиторларга сезнең бәягез? Рәхмәт. Беренчедән мин бу мәсьәләне бай әйтәм. Композитор дип атар өчен кеше нинди дә булса зур бер әсәр язарга тиеш. Вот композитор. Безнең әлеге җыр язучылар бер 70% көй чыгаручы. Мен шул бәхәсләп шулар белән. Ягъни композитор. Менә миңа укырга киләләр. Син кем дип сорыйм инде. Менә шул әтияның бармы бар, син кем? Мин композитор. Мин җыр язам ди. Әле 17 яшьтә тулган, 18 яшькә чыккан композитор ул. Бу сүзне шүпкә чыгара ярамый. Көй чыгаручы.
Ana köyü var mı yok mu onu çıkargan. Ana üst köyü var. Her kişinin üst köyü. Ana göre kısa kompozitörler degen eyverine düşünüşeni min öne bitirmeyeyim. Ana dışını etik. Sizge cevap. Min bir tapkarda aldırışmaz katırışam. Kişini rejicazım kelmeyi, lakin dürüst eğitim bilen vay vakit tercih etem. Kişini aldasan ko'ngli bula, kişini ko'ngli bulsan işini işlep jiberesin, abi şey jiberesin, min alay bil işlemeyim, min dürüst eğitim. Şu an göre min koy vakitte usab bulup kalam, naşar bulup kalam. Mene bu yıl 30. sezon. 37 yıllık dostluk böyle Efer Tekşimetov bilen. 37 yıllık. Bir içerisinde alamayım. Yetkar ben juyartı kartaydık. Birge yaşayan dostumның, birge okugan, 38 yıl bulla. Şunun bir yerini tapamayım, bir yıl kalırga programıga. Taptık bir yerini. Uzun tolumda güzel geldiğin bir yeri var. Matroguna, Leyla Devletov yazgan. Şeş turunda problemasını köterim diyelim. Elik bir şeş batırgan indi ol elik. İli uzun, ili kıska. Hadır kızılı, yeşil, jirem, sarı, yemsiz, şeşim gitka 100 türlü şeş. Bu batırgan bizim zamanda. İli uzun, ili kıska hatın kızın şeşi. Şu temana köterip aldım diyeyim. Bir gün de savda gerek mi? Bu jır tügülünde ol deyip uzetilemeyi. Dostumның jırı-jırılarını, jırı yok bile yobrega kıtırlık. Vasılımdan Fezer Murtazin. O benim bir vakitte de kısa kompozitör olmadı. En küp jar yazgan benim repertuarga Fezer. Şu an göre minanı kısa deyip etmeseydim Fezer bir tapırda satmadı, bir vakitte satılmadı. Başkalarına satadır. Mina şu altırata ol. Azey, bana jır var, tanıp karara, aşaması satam diye. Ben tanıp karayım demeydim, bu miniki tügül Fezer, sat. No mina bir vakitte satmıyor. Şuna göre benim yanında kısa neleri yok, aftarlara, bir vakitte de. Mina arab etmeden yaratam. Mina yaratam, o akıllı kişi. Sen Toqayturlar şiirini okudun Toqayturunda. Mina bizim Tatarның бүгінгі мәкеті шумын әйтілген. Мен шуны жерін izleybiz. Bedem bir yer yankılasın Robert Abinakı, Necegin ol, İlgiz Zakirov, Robert Minolin. No yarı Allah'a şükür jarlamam degani mende enkenin dağların bil kirek deyip aldık programma. Çünkü Robert Minolin degan isim yankırıga tiyiş. Тем более 1 августта 70 yaş. Kiligiz, qotlağız, qırına barığız, yazığız. Birinci menesiga Paskalska. Прекрасный sizge bir iş bula. Akıllı kişi bilen söyleşip oturup özüver kızık buydu. En mıyık astından gana kürüşü, en zor problemana küterüşü şair ol. O mehabbet turundağını yazıp oturmuyor. O rif mezlep oturmuyor. Mine fikri ağıp kana var anın şiirlerinde. Şu an göre minana Atnabayev bilen tingdim. Atnabay deyip ulim minana. Ağam Atnabayev en artman şagirim. Minana tingdim Atnabayev bilen. Canım tingdi etmişli. Canım. Etemit. Allah öyle 17 yaşta 18 yaşta ol. Mınamını şarjır alıp gile. Bizde mınamını jar yazışı bir öğren oldu tarihte. İsur Hüsnettinov. Men ayta. Metem İsur nişlep metem jirlarını bir kim jirlarını nik şoşak yazasınız. Köp yazmadım bir tapır aytam. Söyledi bana deyip. 900'den şabıldı dedi ha men ga tutaram da toktayım dedi. Ama küresin o vakitte belki ne bulgandır büyük mühim ne? Bir kim de yok men jir. Aman da var. Sarman keyin yazgan Valeri Ahmetçin bir jar yazgan ömründe. Şuna bit, abdar. Tınlarsın yaşlı eserinde. Bir jar yazgan. Bütün dünya jarlı. İkinci jarı yok. Mene ol kompozitör basık kişi bulgandır belki. Men her vakit aytам, Valeri Ahmetçin bir jar yazgan ömrüne. İlham Şakirov jarladı. Men ana ömür boyu halak jarı deyip yürügen. Bak senin avtırı var ekan. Men etseyindi mene savdakeş. Zinahar olağızarı. Bakşam keregi. Пожалуйста. Kişi özünün işin takdim edemedi. İşlegen planı.
баңа сұрай. Убыт дегенде әмсемға шығып, шешініп тұрмай, құл бұлғап, өзін сатмай, өзінің қызметін сата. Нашар ма, яқшы ма, мен аларға өпкәлемем. Кеше жол бойындағыларға да өпкәлерге бола, ансы енді мәғінесізлік. Аларның ұяты болмағанны, неше енді жер жазған кеше сатарға ұят боларға дейіз. Ішмет ол қызмет. Нендей дәрежеде, ансы енді кеше мәселе. Рахмат. Шарат Асыров. Салават Закиевич, менә Салават яшьләр үзәге дигән оешма бар Мәдәният министрлыгының канаты астында. Җитәкчесе аның сезнең хатыныгыз Ләйсән Фәтхетдинова. Бу нинди максатлардан оештырылган оешма иде һәм ул нинди дәүләт заказлары үти? Безнең менә мин ничә еллар буена дәүләттә нинди мероприятие бар, без шулай сөйләштек. Иң башта минем театр, минем җегетләр, студентлар, біз шунда катнашабыз. Біз бір тапкыр акча сораганыбыз юк. Біз шунда моның максаты эшләп бетерәсе бар, әлбәттә бу юнәлешне. Менә мин укытып чыгарам да балаларны берсен, икесен алып калам үземә. Аны калганнарын унаштырам, ансамбльләргә, филармониягә, тегеңә унаштырам, моңа унаштырам, моңа эшсез калмасыннар дип. Быелдан башлап, моны безнең аның бюджеты юк кына, ишәрлек кенә, анда эшкә алып эшләтерлек мөмкинлек юк. Шуңа күрә быел филармония белән безнең килешү күздә тотыла, сөйләштек инде. Элек бар ел, Алмазабый, эстрадный отдел. Эстрадный отдел ашабыз, Алла бирсә, дәүләт әйтегендә ягыннан булырга тиеш дип хыялына безнең һәр хәлдә. Министр бу турда белә, укып чыкты ди студент. Ул кая барасын белергә тиеш. Мин 3нче курс аңлатырга тиешмен. Син тагын укып бетерәсең дә, син барасың шушы бригадага эшкә, шушы группага, син шунда барасың. Ул кая барасын да белмәйт ул балачага. Чөнки дәүләт дигән әйбер бетте бу сәнгатьтә. Һәр кешенең үз дәүләте. Мин кешенең баласын укырга микән, мин аны укып беткәч тә, менә мин Данил Сабиров белән Рифат Зарипов инде укып бетергәннәр ничә еллар. Алар миңа шалтыратып, ачып бирделәр. Шунда бардык, шунда булды, монда булай булды, монда начаррак булды, монда әйбәт булды. Потому что мин ага сүз бирдем. Сез минем укучыларыбыз гомер буена буду контролировать. Укытып чыгарды, дипломны алды, барышып китте. Анда әйбер юк миндә. Амин балалар. Балачага бүгенге көнне яшь вакытта шулай бит ул. Артистка гашык була кеше. Я спортсменга, я нигә аны фик. Ул нинде ялган әйбер ул. Син сорауга ни бирә алдымы мин җавап? Юкмы? Без менә бер ягы бар безнең. Аны Габдулла абый белә. Иң күп детдомга йөрүче театр. Моны язмагыз. Динәһәр бу игелек кенә дип әйтә. Бу иң күп детдомнарга йөрүче театр безнекеләре. Җыеларда апчып киттеләр буларны. Җыелар апчып киттеләр. Мин барам, без табаз техникасын. И шушы эш буенча инде мин быелда башлап детский фондны тапшырдым кызыма. Зур кызыма, дим, кызым, балаларым үсте, менә давай әзерлән. Диндә минем зур кызым диндә, ораза тотарган кешеләр, урлашмыйлар, талашмыйлар. Шуңа күрә быелдан башлап беренче мероприятиесе булды филармониядә. 1-2 мең кеше бар икән. 2 мең кеше. Ачык площадкада эшләдек. Аны сез белмәй дә калдыгыз. Белдек, без аны махсус пресс-конференцияда оештырдык. Без аны даже онлайнда ясадык түгелме? Юкмы? Ну, без аны нидә эшләдек? Тоталь реформа булды, бит, прямой булды да. Менә Аллага шөкер, менә күзгә тагын берне эшләп барбыз. Мин бу эшне кызыма тапшырдым. Өйрәнсен, эшләтсен. Ну, бу мактан торган бер түгел. Рахмат. Сорауларыгыз бармы? Менә оригинал сорауларга җавап бирә торган Альберт. Милләти мәсьәләләргә кагылышлы бөтен сорауларга Альберт җавап бирергә может. Концертның җик төзелеше, сценарный ход, башкаларын Рамил җавап бирергә может. Эткә Закарович инде минем иң опытный артист. Ну, мин тагын да бер куанычлы хәбәр Алла бирсә инде.
Куанычлы хәбәр көтә икән Сават абый дип ясагыз була. Мин үзем өчен куанмыйм. Мин инде хөкүмәтебезгә мөрәҗәгать иттем. Алла бирсә исән булсак, бер ничә кешегә исем булачак бу ел август аенда. Шәп исемнәр. Рахмат. Салават Закиевич, сездән бүгенге эстрада турындагы фикерләрегезне беләсе килгән иде. Менә сез яшьләрдән нәрсә көтәсез? Мәсәлән, Элвингрига сезнең теге так петь нельзя дигән сүзегезне аны күп тапкырлар кабатлаганнар. Сез нәрсә көтәсез менә эстрададан? Нәрсә җитми? Мин андай җегетләргә нәрсә җиткән теге тикшереп утырырга беренчедән ярамый. Аның һәр кешенең үз эше. Менә бу халыкка нәрсә кирәк икән дип аптырыйм мин. Шушы халыкка нәрсә белән мин инде алар сикерә дип мәңге сикермәячәкмен. Минем бар юнәлеше, минем кыйблам бар. Мин яратам милләтемне, мин яратам татармын. Ул андый моңны башка милләттә юк, бездә генә. Шуңа күрә мин үземнең линияны алып барачакмын гомерем буена. Бу булай җырлый дип. Яни мин үземне укыткан студентларга әйтергә магы. Ник шулай җыратасыз, ник булай итәсез дип. Мин кеше баласын тикшереп утырырга җыенмыйм. Һәр кеше менә бик кыска гына төшенчә дип әйтәм. Халык залга керәсе килсә, керә, чыгасы килсә чыгып китә. Халыкны куып кертеп булмый, залдан куып чыгарып булмый. Шушындый юнәлеш кирәк икән. Демәк кирәк. Мин аны теге татарлыкны бозу, конечно, дөрес түгел инде. Моны нишлисең инде? Демәк, андыйлар да бар. Булсын, барысы да булсын. Ана теге сөйләп алырга не булсын. Иң курыкканым шул теге аны әйтәр әбиләре шунда йөри, самый главный. Мин әбиләр ничек йөргәннәрен беләм. Чөнки аның оныклары шундай. Аның әбиләре шулай басып, шулай торган мортарында баласының телефонын кабызып. Демәк, әби яхшы. Нишлисең инде? Ну, мода килә дә китә. Татарның үз законы бар, үз моңы бар, ул бетмәячәк Алла бирсә. Аның өчен бераз гына көрәшәргә кирәк, бераз гына уйга булырга кирәк. Сизмидә каласың. Мәсәлән, язмасагыз да алдан әйтергә ярамый. Нәрсә әйтсәң, ничек дисәң, алдан килер ди. Шәһәр Мортаза белән сөйләшәбез балалар, Үсәйн әйтә, кияүгә чыгарлар инде. Шәһәр беренче, юк, мин урыска бермәйм. Усал итеп сүгенеп утырабыз икәү. Урыска бермәйм. Никада. Мине бит милләтче кеше. O zaman Фирзаның кызы кияүгә чыкты. Урыска. Хәзер миңа шалтыратам Фирзага. Ни хәл димен? Күлсәң дә ярамый бит инде. Ни хәл димен? Эшлисең? Көлә бу кычкырып. Туйга әзерләнәбез ди. Ничесен дип, нәрсә әзерләйсең ди? Ну, әйтәм хәзер ди. Ну, көлмисеңме соң? Юк, көлмим әйтәм. Ну, көләм дә бездәтен әзерләнеп торам. Көлмисеңме ди? Юк димен. Даныймап ничесен димен. Туйга әзерләнәбез ди. Хатын белән Мәскәүгә барабыз ди. Баянда өйрәнеп утырам. Эх, морозны ди. Җырларга. Үзе көлә. Ничесен ди? Менә юк дигәне бездән сорап тормыйды балалар. Хәзер шуңа Фирзаның кушаматы Макар. Менә миллионлаган татарлар белән шундый хәл булмас өчен хәзер сезнең концерт аша әтиәниләргә акыл җиткереп була дип уйлыйсызмы? Чөнки хәзерге татар теле мәктәпләрдә калды ихтияри. Диярлек әтиәни үзе сайларга тиеш. Менә бу идеяны концертлар аша, татар концертлар аша җиткереп буламы? Менә бу әйберне эшлимешәрләр. Татар халкында мин исәплим татарны динендә телене саклап калды. Нежгар мишәләре, пензалар, аларда калды. Мәчетләр, теге вакытларда мәчетләр, тел, дин, Мордовияда, Саранский, Озерка дигән бер авыл бар. 7 урам, 7 мәчет.
Her uranın öz meşhidi var. Anda şeşuga çıkar aldığından kalkız prezidentten soramıyorlar. Akı sakaldan soruyorlar. Şakit mi bu adına yok mu deyip. Aşamaz balar işkinden şakarsız. Mene alar nasip var saklaşıyor şu dinde. Bu bizim Tatarlık biz indi ezrekkine yaratlaşkan indi bu evirlerden. Biz hazır ballardan kubisi ballardan eteriye kuruka balasın. Bu konseptte bu evirler var. Bütün üstünde var. Hani in eybet etemiş ugit. Mene etsen Tatarlar zinahar için pожалуйста ballarınızı Orska vermeniz deyip. İki çıkını verirler şu an. Ki jüri verirler. Biz şunday halk. Bu indi şahsi mesela biz bu evirin tekşirip oturaq değiştiririz. Anın jimişin alarjıya ele Allah'a şükür sonғы 10 yılda nindi batır isimler balalarda. Mesela en matı Tatar ismimizin Rigen Eybit. Hazır Allah'a şükür Nur İslam, Fayz Rahman, Rahmatullah, Gaynullah kuşalar. Gali Esker. Mana gitti bit moda. Demek manda bar bit bu kola. Kişiye etilgirami, kişi bulası bit o. Bula etmeye, tere etmeye. Mana bir gene cevap. Uz gailesinde tertip sala alınmagan eti ilden sıraatı iş değil. Mana menin 3 bala, 3 onuk. Şuların arasında tertip sala almayayım. Men dedi usal kişi. Şuna göre üyünde budur almayan tertipne nik millet değil edip hocalardan, yetekçilerden kötü butura aramayı. Bu büyük, bu men birebir bilem. Tarih tekermeşi gel elinde basa, modası mağul. Elinde basa. Gelir basır vakit yeter. Ana kendisini Tatar politikasının Samatyakka jiberge yaramayı. Kulğuna. Rahmet. Tatar Inform 1990 yıldan beri Tatar hem Rus tillerinde yangalıklar hazırlayız. Kompüter, planshet, smartfonda yangalıklar, fikir, күзәтү.